TV. Сәлам, сәлам! Минем исемем Фәннур Фатыйхов. Сез шоу-без тапшыруын карыйсыз. Бу сүзне ишетүгә баш әйләнә башлады инде. Әмма әйтми булмый. Коронавирус бөтен тормышыбызга үтеп керде. Атна буе өйдә утырабыз, саклык чараларын үтибез. Ә җырчыларга вирус ничек тәэсир иткән? Өйдә вакытларын ничек уздыралар? Әйдәгез, бергәләп ачыклыйк. Ришат Төхвәтуллин карантинны үз студиясендә уздыра. Көннәр буе яңа җырлар яздыра икән, өстәвенә җырчы яңа һөнәр үзләштерә башлаган. Үзен җырлаганда видеога төшерә, монтаж ясый һәм Инстаграмга куя. Монтаж серләренә өйрәндем, тик менә үз-үземә чәч кисергә өйрәнеп булмый әле, дип шаярта Ришат Төхвәтуллин. Җырчы Иркә вакытын якыннары белән үткәрә. Өйдә утыруның да яхшы яклары бар. Тукталдык, туганнар белән аралашырга вакыт табылды, ди. Иркә социаль челтәрләрендә дә актив, туганнары белән бик теләп таныштыра. Соңгы видеоларында Иркәнең әнисенең бер туган энесен күрергә була. Минзахит абыйсы өздереп баянда уйнап утыра, Мин ишле гаиләдә туган. Һәрберсе өздереп гармунда, баянда уйный, һәрберсендә диярлек моңлы тавыш. Бу нәселдән булуым белән горурланам, дип хәбәр итә җырчы Иркә. Салават Миннехановның нишләвен беләсегез киләме? Җырчы кокослар күтәреп, мускулларын ныгыта, сугышырга өйрәнә, джунглида аборигеннардан кача. Болар, әлбәттә, чынбарлык түгел. Салават яңа клибыннан өзекләр күрсәтә. Минем биографиямдә иң мавыктыргыч һәм авыр клипларның берсе. Сезне бик кызыклы продукт көтә дип ышандыра. Без татарлар тотып карамый ышанмыйбыз. Күрергә телибез, премьераны көтәбез. Театр артистлары шулай ук карантинда. Резеда Сәләхова белән Артем Пискунов үзләренә тиз генә шөгыль тапканнар. Пискунов ТВ ачып җибәргәннәр. Өйдә мини-фильмнар төшерәләр, бергәләп өчпочмаклар пешерәләр, футбол уйныйлар, велосипедта җилдерәләр, җырлыйлар, кыскасы, бөтенесен видеога җыеп баралар. Әфәрин! Кем, кем, ә Элвин Грейның моның кадәр өйдә утырганы булмагандыр. Көтмәгән яллар аны да бикләп куйды. Җырчы яңа җырлар яздыра, проектлар уйлый икән. Ә иң мөһиме, Элвин Грей гаиләсе белән әнисе һәм апасы белән вакытны уздыра. Бергәләп өстәл уеннары уйныйлар, фильмнар карыйлар, ишек алдында шашлыклар пешерәләр. Рамазановлар гаиләсендәге яңалыкка да тукталыйк. Зинира даруханәләрдә, кибетләрдә маскалар юк. Мин үзем өйдә ясарга булдым, ди. Һәм лайфхак белән бүлешә. Җайлы гына салфеткадан маска ясарга өйрәтә. Янәшәсендә кызлары Айгизә ярдәм итеп тора, ә оператор вазыйфасын Ризат башкара. Кызларын видеога төшереп тора. Җырчы Илдар Әхмәтов яңа җырлар яздыра, погрузчикта йөри һәм Төркиягә күчеп китәргә хыяллана. Бу турыда тулырак алдагы репортажда. Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар. Ә, безнең урам артында яз, ә инде бик тиздән җәй. Ә җәй көне безнең күбрәк нәрсә эшләнелә? Әлбәттә, ул да булса төзелү эшләре. Ә төзелү эшләренең иң мөһим әйберләренең берсе ул безнең Бетон. Без бүген шуңа күрә Казан бетон заводында, төгәлрәк әйтсәк, КЗН бетон. Һәм инде э, мондагы эшне бүген безнең килгән кунагыбыз башкарыр. Ә инде ул популяр җырчы Илдар Әхмәтов. Әкрен генә килә безнең бүгенге эшчебез Илдар. Илдар, сәлам. Ничек хәлләр? Кайда гына йөрмисең, әйбәт. Без синең белән моңа хәтле гидроциклларда ял итәргә килгән идек. Хәзер инде менә шундый э, шушындый җирдә эшлибез. Гомумән, менә син бит инде үзең теге мондарак кил, син борчылма, курыкма миннән. Юк, э, күренсен дигән менә КАМАЗ. Күренә, күренә. Син әле анда утырып эшлисең. Э, беләсеңме, син бит инде үзең белемең буенча җырчы, шулай бит? Менә җырчылыктан тыш тагын нинди һөнәрләр башкарганың бар? Юк, теге кече вакытта э, абый белән комбайнда эшләгән идек инде авылда. Кем әйтмешли, аның инде мәзәкләрен дә бик каты сөйләп йөриләр хәзер артистлар да. Шуңа күрә Теге авылда тракторда йөргән бар инде. В общем, ну, КАМАЗга бик сирәк утырган бар. КАМАЗны бик нитеп бетермибез. Шулай да теге миксерларда менә мондый бетон йөртә торган э, түтүтләрдә йөргәнең юк инде, димме? Юк алай. Юк. Алайса бүген эшләп карыйбыз синең белән. Син әзерме? Әзер, әзер, әйдә, мин үземә дә кызык. Менә сиңа кызык булгач, безгә дә кызык. Без башлыйбыз. Киттек! Хөрмәтле дуслар, монда тулы экипировка, аякта галош. Обязательно галош булырга тиеш, менә шундый. Моны мин өйдән махсус шушы э, төшерүләр өчен алып килдем, шушы съемка өчен. Һәм инде өстә менә шундый э, шәп куртка, шулай бит. Э, эчендә менә монда аның э, бияләйләре дә бар. Э, кыскасы без әзер, Илдар әзер, э, погрузчик әзер. Киттек. Оп, оп. Бик нык дулкынланам дөресен әйткәндә Илдар өчен. Үзем дә бик куркам монда. Э, без теге синең белән гидроциклда суда капланган идек. Монда хәзер тракторда комда каплана күрмик инде, иң мөһиме. Монда капланып булмый, җирдән ерак китеп булмый монда, самый главный. Әйдә, менә күтәрдең э, комны, хәзер шуны төшерергә кирәк инде берәр кая. Кая, шунда ук кушат инде. Шунда ук кушат инде, мин, мин генә төшеп китә күрмим. Киттек. Мин яратам бу теге, бала чакта уйный идек бит әле теге. Вон иттереп. Так. Менә байтасың да, әйме? Бусы төшерә, менә бусы байта, и менә болай. Син укырга кергән инде дисеңме бу, тракторда укырга? Әйе, менә ни э, керергә кереп ятадыр инде, теге миңа как раз практикага шәп булды әле бу. Кара әле. Бишлене икегә бүләбез инде без, алайса. Бишлене икегә бүләбез, ник? Әйе. Мин дә монда бит. Икеләтә теге э, ничектер дулкынлану монда беренчедән э, рәхәт шикелле, икенчедән куркыта. Юк, куркытмый, монда сөйләшергә вакыт юк. Шуның хәтле кызык теге бала чактагы трактор уйный идек бит әле, шуның кебек. Бигрәк нык теге. Рәхмәт чакыруга, короче. Ярар, ярар, син Үзләштердем мин моны. Син хәзер менә моны эшләп бетергәч, әле сине икенче нокта көтә анда. Анда эшлисе бар әле тагын. Эшләр, эшләр күп әле монда. Җегет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз ди җәмәгать, шуңа күрә бер дә курыкмагыз, тракторлардан, шундый ниләрдән. Бик кызыклы, бик кызыклы. Бүгенгесе көндә бигрәк тә теге бөтен кайгыларың хәтта онытыла. Шушында йөрсәң дә әле. Менә уйлап торам әле, может, шабашкага килеп китми булмас. Бу малайны хәзер э, төшереп булмый бу әйбердән, бу трактордан. Бер кызыгына кереп китте, хәзер бөтен эшен дә эшләп бетерә. Теге бала чагаларны бит компьютер каршына алып китеп булмый бит әле, шул шикелле Илдарны да. Төш әйдә! Ручникка ничек куясы? Белмәй, ручникны белмисең. Теге э, страна встречай своих героев дигән кебек монда Илдар төшеп килә. Илдар, ничек сиңа? Вообще шәп. Миңа бик ошады. Ручникка куйдыңмы? Ручникны белмим, моның моның ручнигын белмим мин теге шытырт итеп тартып куеп булмый бит. Ну монда сиңа ошавын ошагандыр, монда син бөтен эшне дә э, җиренә җиткезеп эшләдең. Бер әйе, без карап торабыз бит монда, син что, монда бит теге ни. Э, хәзер киттек без миксерга, бетон болгатырга, салырга, э, кыскасы ансы авыррак инде. Э, ярар. Ярар, әйдә, әйдә киттек. Киттек әйдә бергәләп. Илдар, без хәзер нишлибез? Сиңа аңлаттылар, син хәзер безгә аңлат. Без хәзер э, менә бу менә бу нәрсәне, әйме, менә бу бочканы әйләндерә торган, әйме? Әйе. Движ двигательне Кабызабыз. кабызып җибәрәбез, әйе. Монда бөтен нәрсә автоматика, теге Аннан соң- пускач тартасы юк. Аннан соң керәбез бетон салдырырга инде, әйме? Аннары бетон салдырырга керәбез, әйе. Әйдә, әйдә, ничек Кабызып кабызасы? Менә кара әле, менә шуны гына күтәрәсең, әйеме? Әйе. Менә моны менә болай гына итәсең, кара. Так, әйләнмәде бит әле. Юк, әйләндереп җибәрәбез теге яктан. Ә, теге яктан. Тегендә тагын бер озын бер рычагы бар. Әйдә әйләндерәбез. Әйләндерергә ярый микән? Ярар, әйдә. Әйдә. Тукта, тукта. Кил әле монда, кил. Менә бу рычагы, менә бу. Менә болай гына әйтәсең. И все, менә әйләнә. Әнә үзегез карагыз, әйләнде. Барабан әйләндерәм, шарларны бутыйм, дирәк кирәк сиңа монда, әйме? Э, һәм хәзер кабинага утырып инде син э, урысча әйтмешли заливкага керәсең. Заливкага керәм, әйе, теге тутырырга, бетон тутырырга. Утырырга, әйдә киттек, әйдә. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Дуслар, үзегез күреп торасыз, Илдар Әхмәтов КАМАЗ белән, миксер белән, бетономешалка белән керде шушында заливкага. Э, бик әйбәт керде әйтергә кирәк, шәп керде. Э, теге гомер буе КАМАЗда эшләгән кеше кебек, хәзер инде э, бер 5, 6, 7 минуттан әлеге машина тулачак һәм инде ул чыгып эшен дәвам итәчәк. Әлегә бергәләшеп күзәтик. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле иптәшләр, гомер буе КАМАЗда эшләгән кешене күрәсегез киләме? Үзегез карагыз. Илдар. Аңа менә монда, менә бу җирдә, менә бу җирдә Илдар дип язып куярга кирәк. Һәм еракка, башка шәһәрләргә, башка төбәкләргә йөрергә. Менә карагыз, үзенә килешеп тора бит КАМАЗ кабинасында утыру. Үзенә дә ошый, э, үзенә ошаганга эше дә яхшы башкарыла. Һәм инде без дә канәгать, калганнар да канәгать. Кыскасы шул, менә безгә дә рәхәт. Илдар, бу сиңа җырлап йөрү түгел, э, ничек сиңа гомумән алганда? Да сәләр исе, теге элеккеге балачак исе, комбайн исе килә бит. Ә синең менә сораган оттым, син КАМАЗда йөргән бармы әле? КАМАЗда бер тапкыр гына йөргәнем бар. Менә икенчесе шушы булды инде, әйме? Наверное, шушы була, иә, иә. Алайса син теге бигрәк зурдан аласың. Өченчесе э, сразу дальнобойга чыгып китер булыр инде, әйме? Әйе, наверное, шулайдыр дип уйлыйм мин, әйе. Бәлки безгә теге шундый тапшыру эшләргәдер э, синең белән берлектә. Без теге бер җиде көнгә чыгып китәбез фуралар белән. Әйе, әйе, гоп, стоп, на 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 дип шундый җырлар тыңлап, шулай матур иттереп. Тихий огонек моей души. Теге. Э, Тихий. Э, Илдарга уңышлар телибез. Һәм инде шушы эшнең дәвамы булыр бу. Без киттек алга таба. Синең белән йөрү рәхәт икән, мин дә куркмадым даже. Менә шулай. Ә, без синең белән погрузчикта йөрдек, миксерда йөрдең, бетон тутырдың, хәзер тагын бер эш бар әле. Нинди эш тагын? Ой, бай, бай, бетте бит. Юк, юк, бетмәде, бетмәде. Әле бик күп эшләр. Хәзер калганын ә, алга таба үзең күрерсез, сез күрерсез, мин дә белермен. Киттек. Киттек. Дуслар, Илдар тәменә кереп китте, тауларга менә башлады монда. Туктатып булмый бу егетне. Хәзер инде э, бу эшен алга таба дәвам итә. Менә хөрмәтле дуслар, диспетчерскийдан э, шушы бүлмәгә килә безнең заявкалар. Шушы заявкадан безнең матур гына итеп э, барлык машиналарга да бетон тутырыла. Менә моны ачып карыйсың да, тулганмы юкмы икәнен аның инде компьютер күрсәтә һәм инде бер төймәгә басып, барысы да әзер булачак. Менә хөрмәтле дуслар, без э, диспетчер бүлегендә, монда инде безнең сату бүлегеннән килә заявкалар. Мондагы заявкаларны җибәрәләр алга таба. Э, тегендә бетон, менә без әле генә булган җирдә шулай бит. Аннан соң инде шулай иттереп алга таба э, шушы эш башкарыла да. Менә үзегез күреп торасыз, монда бик теге шундый эш мөхите хөкем сөрә. Без инде комачау итмик, ә инде үзебезнең сәяхәтебезне алга таба дәвам итик. Без монда, без лабораториядә, менә үзегез карап торыгыз, э, менә монда э, цементның сыйфатын шулай иттереп беләләр. Әйдәгез, эшләп карыйк. Бу инде безнең цементның сыйфатын тикшерәләр, ныклыгын. Әйе. Нинди генә маркага карамастан, Һәрбер җиргә китер алдыннан шулай иттереп тикшереп карыйлар. Аннан соң, э, Сыйфатын, аннан соң- катылыгын. Аннан соң инде цементны, э, бетонны э, салгач та 7 көннән килеп барып тагын тикшереп карыйлар. Безгә синең белән э, бетон турында берәр тапшыру ачып җибәрергә кирәк инде хәзер, име? Моннан соң ачып Әйе. җибәрәбез. Анда Теге экспе- экспертлар кебек былай иттереп. Аппаратлар, теге халатлар киеп, тикшереп Әйе. йөреп, менә Знаете, Ильдар, я думаю, цемент качественный. Теге бар бит әле, ниндидер беренче каналда күрсәтәләр бит әле. Теге азыкны тикшереп йөриләр. Әйе, әйе. Безгә просто цементны тикшереп. Бетонны, цементны. Менә, хөрмәтле дуслар, монысы безнең суыткыч, холодильник. Монда безнең, менә без әле генә бастырдык бит әле бетонны. Менә шундый э, бетонның э, күрсәткечләре тора. Менә үзегез карасыз, карыйсыз. Э, любойын алып, куеп, тикшереп карап була кыскасы. Хөрмәтле дуслар, менә э, Казан бетон заводының директоры белән янәшәдә утырып торабыз. Э, менә әлеге завод ничәнче елдан бирле эшли һәм инде гомумән кыскача гына шушы завод турында бер-ике сүз әйтеп китсәгез. Безнең завод 2017 елдан бирле эшли башлады. Э, безнең коллектив бик яшь. Эшләргә дигәндә төне буе, көне буе эшләргә риза. Э, бик зур объектлар белән эшлибез. Сыйфатлы, әйбәт бетон бирергә тырышабыз. Бүгеннән башлап әле шулай ук э, җырчылар белән дә эшли башладыгыз, шулай бит. Алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Рәхмәт безне кунак иткәнегез өчен. Э, әле безнең сәяхәтебез тәмамланмады. Менә алга таба тагын заводны ниндирәк планнар көтә? Бармы андый планнар сезнең? Планнар зур, быел коллективны да арттырдык, объемнарны арттырырга исә. Төзергә дә төзергә, Казанны төзергә, зурайтырга кирәк. Менә мондый планнар белән янып йөргәндә була инде ул җәмәгать, менә шулай иттереп ачык йөз белән каршы алалар, елмаеп озатып калалар. Кыскасы, менә шәхсән үзем тәкъдим итәм. Менә, хөрмәтле дуслар, э, без инде шушы завод буйлап э, сәяхәт кылдык, Илдарны эшләттек, теге э, матур гына итеп хәзер инде кереп утырдык. Менә бик тәмле чәйләр белән сыйлыйлар безне, бәлки сезне дә сыйлаячаклар, име килсәгез. Ә хәзергә аралашып алыйк. Илдар, әйдә, менә бик теге сорашкан да булмады. Гомумән, ничек синең кәефләрең, ниләр белән янып, көеп йөрисең соңгы вакытларда? Соңгы вакытларда бер яңа җыр яздырган, менә шуны теге эшләп бетереп, теге эфирларга Теге э, радио эфирларына бирәсе килә иде. Шулар белән янып йөрим. Болай инде балалар үстерәбез. Там өч э, баланы теге берсен укуга, берсен нигә, хәзер инде әле каникуллар вакыты. Шунысы белән әзрәк буш ара. Теге үзеңә дә нитсәң була, э, теге теш каратып йөрибез инде шунда. Җыр яздырдым дидең, ниндирәк җыр җырлап күрсәтмисеңме? Яки инде менә син әле генә көйләп утырдың бит әле, шул җыр идеме ул? Юк, бусы бит аның теге халык җыры иде, ансы түгел. Әйе, бу Монысы нинди җыр, кем язган җыр? Ансын пока әйтмисең, ансы сер булып каламы әлегә? Ансы пока әле әлегә сер булып калсын, ишетербез, белербез, аннары чыгарым мин аны Инстаграм битләренә дә. Үзегез ишетерсез, шундый җиңелчә генә җыр. Мондый ындыр кындыр кындыр кындыр. Әйе, менә э, балалар турында да әйттең хәзер. Э, синең ике малаең Э, мәктәптә укыймы соң әле берсе генә укыймы? Э, берсе генә укый, тегесе инде менә сентябрь аенда китә инде, бара инде мәктәпкә. Китә дип әйтәм инде мин әле. Ә, димәк, хәзер син теге яңадан беренче э, сыйныф программасын өйрәнәчәксең инде, әйеме? Башлыйбыз, әйе. Безнең әле онытылып та бетмәгән, без әле башлангычны бетерә, тегесе кереп китә инде. Бәләкәе кыз җырлый башламадымы әле? Ансы җырлый менә теге гыр-гыр ди, гармунны ди, гармунны тот ди, әзрәк гармун тота башладым хәзер кыз тугач. Ничектер үземнең дә теге күптәннән нием бар иде, теге уйнасы килеп йөридер и, теләгем бар иде. Шуңа күрә хәзер гармун тоттым, шуңа әзрәк шыңгыр-мыңгыр китерәм, урыс көйләрен только уйныйбыз. Ә син моңа хәтле гармунда уйный идеңме соң әле? Юк, вообще тотып та караганым юк, әй, әй, үзем кызыгып кына йөри идем. Хәзер бәлки менә шулай теге Балалар сораганга күрә син атаклы гармонист та булып китәрсең әле. Бәлки, бәлки кем булган аны. Әйе, әйе. Менә э, беләсеңме, безнең тыңлаучыларыбыз э, сорый, э, теге тамашачылар, безнең бит инде кайбер сораулар тамашачылардан килгән. Нишләп Илдар Әхмәтов берәр җырына клип төшерми микән дип, Ак буранга ура, Ак бураннарга шул бар әле шул җырның. Син бит аны түбәдә төшергән идең бугай, ничектер. Вертолетный теге нидә инде, вертолет төшә торган урынында Казан. Менә шулай халык күңеленә кереп калган, алга таба э, кайсы җырына клип булыр микән, э, кайчанрак булыр микән, менә бу сорауга ниндирәк җавап бирәсең? Э, клип төшерер өчен бик каты ниләр кирәк бит аңа, теге чыгымнар кирәк. Шуңа күрә әлегә чыгымнарым юк. Дөресен әйтәм, чыгымнар булу белән төшерермен Алла бирсә. Ә болай инде төшерәсе килгән идеялар һәм инде Менә шушы җырга төшерергә дип әле уйлап та йөрим. Бәлки, бәлки. Яңа җырга, әйе? Әйе, ничек иттереп халык кабул итә. Шуннан теге этәреп китәм инде. Шуннан соң гына клипларга, шулай дип уйлыйм. Ә, менә тагын шундыйрак сорау килде. Э, бу инде бик баналь сорау, ләкин шулай да сорыйм әле. Илдар Әхмәтовның хыялы. Киләме соң ул андый сорау? Килә инде, нишләп килмәсен, әлбәттә. Ул, ул теге э, һәр җырчыга диярлек килә ул андый сораулар. Әйе. Ул тамашачы кызыксына. Әйбәт бит инде ул сиңа кызыксынгач. Әйбәт инде, әйе. Ә, Илдар Әхмәтовның хыялы нинди микән ди? Хыял, хыял, минем инде э, күп кенә хыяллар инде тормышка ашты. Минем өйле буласым килгән, үз өем белән. Инде мин аны һәрбер тапшыруда, теге тапшыруда да сөйләдемме соң әле, теге кечкенә генә э, бер өем булып, э, хәр өй булдырдым. Менә хәзер инде Аллага шөкер, ике малаем да бар. Агач утырттыңмы әле? Хәзер агач утырттым үземнең теге нидә генә инде, кечкенә генә каштан агачы бар бит әле, теге матур чәчәкләр, шуны утырткан идем. Берсе үсә, берсе чытты, әллә нәрсә шунда нитеп кенә ята әле. Шуңа күрә хәзер инде кечкенә генә кызым да бар, Аллага шөкер, бүгенге көннәрдә хыяллар булырга тиеш инде ул. Хыял минем нәрсә, э, Төркиягә күчеп китермен микән, бәлки дигән уйлар йөри башлады соңгы ни. Мин аны максат итеп куйсам, мин максатка теге морадына ирешә диләр бит әле. Шуның кебек, бәлки максат итеп куймадым әле мин аны. Ләкин э, уйлаштыргалап йөрим. Ә, Төркчә беләсеңме? Төркчә белмим шул әле. Син беләсең. Бел, белмиyorum. Белмиyorum буламыни? Ә. Evet. Минем малайлар да өйрәнә башлады инде хәзер төркчә. Аларга да бик ошый теге без ял итәргә барганда, ул теге э, һава торышлары, ниләре менә мөхите ошый Төркиянең теге ярлары, яр буйлары, шуңа күрә. Нишләрбез инде син сез монда Илдар? Нәрсә була бит. Дөресен генә әйткәндә, гаражга күченеп китсәң, җырлавың ничек? Э, Син төрек эстрадасына күченеп китәсеңме? Мин теге э, профессияне алмаштырудан да әллә ни теге нитеп, нитеп тормыйм. Әйе. Менә э, КАМАЗ йөртә, беләсең инде хәзер э, погрузчиклар да эшли, беләсең шулай бит. Инде әйе, шуңа әзрәк укып та йөрим бит әле мин. Бәлки әле менә шул погрузчиклар белән шуннан бер нәрсә кыш-мышы китереп булыр. Алайса синең тагын теге тагын бер эшең бар бит әле синең. Шул эшкә җылы урынга мине урнаштырып калдырырсың әле, яме? Ярар, ярар, обязательно син иң беренче чиратта буласың, ярар. Ә, менә беләсеңме, хәзер бер кечкенә генә э, рубрикага тукталып узабыз. Мин сиңа хәзер бер сорау бирәм. Ул сорау инде теге табышмак кебегрәк яңгырар. Ә, ул сорауга инде син э, җавап бирү мөмкинчелеге юк синдә. Син җавап бирсәң дә кабул ителми. Дөрес җавап бирсәң дә кабул ителми. Сиңа ә, шушы сорауны башка кешегә шалтыратып э, бирергә, сорауны бирергә туры киләчәк. Берәр э, танылганрак кешегә, яме? Менә мондыйрак сорау, страус үзен кош дип әйтә аламы? Страус үзен кош дип әйтә. Страус кошмы ул гомумән теге страус үзен кош дип әйтә аламы? Кош дип әйтәләр нишләп? Син шулай дип уйлыйсың, димме? Шулай дип уйлыйм. Күкәй сала шул. Ярар. Алайса хәзер берәр кешегә шалтыратабыз, мин сиңа җавабын әйтимме? Әйтә алмый, чөнки страус сөйләшә белми. Ә, кошлар сөйләшә беләмени? Юк инде, страус ничек мин кош дип әйтә белми бит инде. Яңа барым бит. Менә хәзер берәр кешегә кемгә шалтыратабыз? Кемгә шалтыратабыз? Әйе. Белмим, әйдә Рамил Галимҗановка шалтыратыйк. Без шалтыратабыз Рамил Галимҗановка. Без шалтыратабыз Рамил Галимҗановка. Әйдә, э, громкийга куй, каты тавышка, әйме? И әйт, без шоу бездә диген, аңлат. И шушы сорауны бир. Хәзер концертларда түгел, карантин. Страус нәрсә әле? Үзен кош дип әйтә аламы? Алло. Рамил, сәлам. Сәлам, Илдар, сәлам. Ничек хәлләр? Ничего, нормально. Үзең ничек? Ничего, нормально. Кара әле. Шоу без тапшыруында утырабыз, әйме? Әйе, әйе. Сиңа менә шалтыратып э, бер сорау бирергә куштылар. Мин әйтәм, кемгә шалтыратабыз дигәч, сиңа шалтыратабыз дидем. Шул сорауга ничек итеп җавап бирерсең микән? Ни сораусын? Э, страус үзен кош дип саный аламы? Кош дип әйт, кош дип әйтә аламы? Страусмы? Әйе. Кош микән ул? Менә мин мин дә нәрсәдер э, кош дип әйтә ала дидем инде мин. Әйе, күкәй сал күк күк Әйе, күкәй сала бит инде. Ние бар, канаты бар, коела. Коштыр дип уйлыйм мин. Ну, Җавап хәзер син әйт. ә җавап Рамил, ә, сәлам, бу Байбулат. Ә, беләсеңме, җавабы дөрес җавабы нинди? Ә, юк саный, ә, юк кош дип әйтә алмый, чөнки страус гомумән сөйләшә белми. Ә, әйтә алмый. Әйтә алмый шул, әй. Менә шундыйрак сорау иде. Ә, Рамил, рәхмәт бик зур, яме сиңа. Рәхмәт, исән сау, давай, сәлам диген. Пока. Пока-пока. Пока. Менә, әгәр дә Рамил дөрес җавап биргән булса, сиңа бүләк була иде әле. Шулай. Шулай. Эй! Ана әйтмәдең соң алдан. Әйтсәм, әйтсәм нәрсә була иде соң? Дөрес, дөрес, дөрес. Ярар, без әйдә алга таба дәвам итәбез. Ә, менә да чираттагы сорау мондый, менә э, синең бу инде концертларыңа бәйле, э, бик тиздән миңа калса, э, синең концертларың булыр. Бу э, дөресме, юкмы? Әйе, менә Байбулат оештырып бетерсә, Алла бирсә, булырга дип исәплибез. Пермь яклары, анда Нью-Йорк. Тагын кайдан алдык әле? Новая Зеландиядә э, Новая Зеландиядә дип уйладык. Ага, ярый. Халык килегез, кстати, караучылар булса, интернет. бар безнең Яңа Зеландиядә бик күп кеше карый безне, дөресен генә әйткәндә. А, ярый, ага. Ярый, әйбәт. Әгәр дә җитди әйтсәк, теге дөресен әйткәндә, э, исәптә бармы? Хәзер бу сезонда түгел, ә киләсе сезонда мәсәлән. Исәптә бар, Байбулат, исәптә бар, нишләп булмасын инде ул. Менә минем бит инде ул шул теге үзем җыенып чыгып китә алмыйм. Һәм инде күп кешенең теге хәләл җефетләре бик каты теге шөгыльләнә бит инде үзләре белән. Ә минем э, хәләл җефет тә аның белән ни теге әзрәк шөгыльләнеп караган иде. Ну, ул аңа ни ошамады ул аңа. Ул эш ошамады. Аның ни буенча түгел. Шуңа күрә инде Э, әгәр бик әйбәт оештыручылар булса, Мин рәхәтләнеп чыгып йөрергә исәпләр бар. Мин болай үзем йөргәләштерәм ул чакырган җиргә, тегендә монда теге концертлар белән чакыралар, алансы теге чакырмыйлар түгел, чакыралар, шуңа күрә барган, чакырган җиргә барырга кирәк, барырга кирәк дип, шулай иттереп әкрен генә йөрибез. Ә сине тагын теге ниндирәк бәйрәмнәрдә күреп буласың әле алга таба? Ну, хәзер беләбез, теге ни, әлеге Карантин күчерелде. Э, шулай да, тик алга таба, бәлки беләсеңдер. Э, безнең шул безнең шул теге оешма концертларда инде, теге бергә җыелган концертлар шул татарча солянкаларда. Әйе, солянка концертларында инде күпчелек шундый концертларда күрергә була дип әйтәсем килә. Яхшы, менә э, хәзер бит инде беләсеңме, әле бая сөйләшеп үткән идек, теге киләсе елга яңадан беренче сыйныфка аяк атлыйсы бар дип име. Олы малаең уку ягыннан ничек теге Яратам укуны яки инде э, гадәти э, мәктәп укучылары шикелле теге теләмичә генә эшләрен хәзерлиме? Э, юк, минем миңа калса бөтен нәрсә дә укытучыдан тора. Теге фәннәргә ниндидер теге интерес кертүдә. Шуңа күрә кызыксыну кертү. Кызыксыну кертү э, укытучыдан тора һәм инде ул э, аңа кызык укырга. Э, ләкин бар инде нишләп теге һәрбер бала чаганың теге үз киресе була ич инде ул. Минем уйныйсым килә, кая дәрестә эшләсем килми әле дигән чаклары да була инде. Ләкин теге әйткән сүзне теге тыңлар, тыңларга өйрәтәбез инде үзебезчә. Ә менә үзең булышасыңмы теге дәресләр хәзерләгәндә? Ой, Байбулат, анда хәер безнең укулар юк икән инде. Анда икенче төрле әллә нинди исәпләү. Менә когда можно биштән өчне алып ответ чыгарга, ә монда башта бишне икегә бүлергә, әйме? Әйе, бишне икегә бүлергә кирәк. Өчне әле тагын табырга кирәк, ничектер исәйттереп. Әллә нинди уку, мин аны аңлап бетермим, безнең заманда уку түгел. Беләсең, менә ни өчен соравым, хәзер э, мин сиңа дип әзерләдем мәктәп программасы буенча 5 сорау. Э, менә теге хәзер теге белемеңне тикшереп карыйбыз. Э, алдан ук сөйләшеп куйыйк әле. Кайсы як белән ни современный математикамы? Анда тегесе дә бар, монысы да бар инде. Э, яме, алайса, әйдә. Э, Илдар, беренче сорау. Э, Су ничә градус булганда ката? Хәзер инде бик актуаль, менә безнең җылыйды, хәзер кинәттән генә катырды. Э, су ничә градустан ката башлый? 0 градустан ката башлый. Әлбәттә, Илдар Әхмәтов бер балл. Буламы монда бүләк? Баллар сиңа монда, бал, бал. Аннан соң шул балларны чын балга бер банка балга алмаштырып була. Э, Египетта нинди елга ага? Египетта Нил елгасы. Син каян беләсең бөтен әйберне? Мин укыдым. Э, менә монысы алайса татар әдәбияты буенча Әбу Галисина әсәрен кем язган? Э, э, беләсең, беләсең. Беләм мин аны. Исхакый түгел. Шул тирәләр инде. Ә инде. Кыга башлана. Каюм Насырый. Әлбиттә. Кустым, әлбиттә. Э, чираттагысы бик җиңел. Сиңа бигрәк җиңел сораулар булды. Э, Үзбәкстанның башкаласы. Ташкентта? Ташкент, әйе. Әлегә дүрт сораудан дүртесе дә әйбәт, ләкин инде э, менә монысы бәлки сиңа авыррак булыр, булса физика. Физиканы ничек укыдың? О, физиканы әзрәк теге соңгы елларда ярата башлаган идем. Башта гел дә ошамыйдыр. Ну, шулай да менә Ньютонның ничә законы бар? Ньютонныңмы? Ньютонның Синең ничә балаң бар, Ньютонның да шул хәтле законы бар. Шул микән? Шәү! Әйе, бир бишне. Афәрин, син бөтен сорауларга да дөрес җавап бирдең, Илдар. Ә, хәзер мин сиңа микрофонны үзеңә тапшырам, бу инде безнең гадәти күренеш, шулай бит? Ә, юк, аңа микрофонны сиңа тапшырганчы, тагын бер әйбер искә төште минем, безнең шоу безнең шундый бер э, кечкенә генә уены бар иде, ул безнең челлендж дип атала. Безнең монда килгән кунаклар э, киләчәк кунакларга үзләренең биремнәрен бирәләр иде. Э, беләсең, ул безнең хәзер артта калды инде. Безнең анда концертлар булды, ниләр булды. Шулай бит кемдер кемдер биремен биргәндәдер, бәлки хәзер инде ул теге э, тамашачылар да онытты, без дә оныттык. Шуңа күрә менә әлеге гореф-гадәтне хәзер синнән башлыйбыз тагын бер кат. Сиңа рәхәт, сиңа бернинди бирем дә үтисе юк. Ләкин аның каравы киләсе киләчәк кунакка берәр нинди биремеңне биреп калдырырга кирәк булачак. Яме. Без аның кем икәнен әлегә белмибез. Үзебез дә белмибез, шуңа күрә ничек дип уйлыйсың, нишләргә тиеш әлеге кеше? Нишләргә тиеш? Бу җәй вакыты булыр инде бу, әйме? Или Җыл көннәр җылыткан вакыт булыр инде. Җылыткан вакыт булыр инде, әйме? Нәрсә дип әйтергә микән? Менә хәзер ашыйсы килеп утыра, әйме? Алманы ике кабуда, әйме, ашап бетерергә. Алманы ике кабуда? Ә, Безгә, миңа калса, бу тапшыруны августта гына төшерергә кирәк булачак ахры. Юк, кечерәк алма, ансын инде үзенең ни. Ә, ике кабыда булса, мондый кечкенә теге, аны бер кабыда да ашап була. Үзенә кара инде ул чагында. Аңлашылды. Аңлашылды, ярар. Ә, Менә хәзер микрофон үзеңә тапшырам, камерага карап, тамашачыларыңа, ә, барысына да рәхмәт сүзеңне җиткерсәң була. Алар көтәләр. Рәхим ит. Ярый, рәхмәт менә шушы э, TM TV каналын, хөрмәтле TM TV каналын караучылар, сезгә барыгызга да зур рәхмәт. Менә безнең белән булганыгыз өчен һәм алдагы көндә дә безнең белән калыгыз. Э, әти-әнигә, авылдашларга, туганнарга, абый апага күптән чук сәлам, карт әбигә дә күптән чук чуктан чук сәлам. Э, безнең белән калыгыз, безнең белән булыгыз, бергә яшик. Бернинди анда чирләргә карамыйк, бернинди дөнья мәшәкатьләренә карамыйк. Э, әйбәтләп артка, э, алга таба, артка таба диерсең әле, алга таба барырга насыйп булсын. Бер-беребезне беркайчан үпкәләтмик, яхшы мөнәсәбәттә генә булып, бергә-бергә матур гына яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур Илдар Әхмәтов. Э, рәхмәт беренчедән килгәнеңә, э, шушында безгә шулай бит вакытыңны бүлеп биргәнеңә. Ә шулай ук инде рәхмәтләрне Казан бетон заводына белдерәсе килә. Монда безне кунак иткәннәр өчен, тәмле чәйләр өчен, кызыклы э, эшләр өчен шулай бит инде. Минем әйтелмәгән сүзем бар бит теге, эй, әйтмәдем. Әйтелмәгән әле сүзләрем, ләрем, ләрем. Нинди сүзләрең ул? Тәрбияви иде ул, тәрбияви. Нинди сүзләр ул? Э, менә шушы бетон заводында эшләп, теге КАМАЗ э, руль артларына утырып. Әйтеп үтсәң була микән? Әлбәттә, без моның турында сөйләшкән идек синең белән. Менә Илдарның сезгә әйтер сүзе бар, кыскасы, әйдә. Бер әйтер сүзем генә калган, менә э, шушы КАМАЗ руль КАМАЗ машинасының руль артларына утырып, менә шундый теге маш төйи торган машинаның руль артларына утырып йөрдек. Бик тә кызыклы эш икән, җәмәгать. Менә безнең инде киләсе безнең яшүсмерләр дип әйтәсем килә. Техникумда укучы, СПТУда укучы төрле яшьләребез бер шушындый эшләрдән куркып тормасын иде. Һәм инде трактор йөртү бик җиңел хәзер. Менә шулай джойстик белән теге компьютер кырыенда утырган кебек кенә икән, оказывается, шуңа күрә бер нәрсәдән дә куркып тормагыз. КАМАЗында да бөтен нәрсәсендә дә автоматика, куркып тормагыз. Җитәр инде ул теге менеджерлар, бухгалтерларга укырга. Әзрәк менә шундый рабочий профессия дип әйтәләрме әле? Шундый җирләргә дә күчсеннәр иде безнең яшьләребез һәм инде безнең сварщикларыбыз, машина йөртүчеләребез, шундый теге машина белән э, ниләр комнар төяүчеләребез күбрәк булсын иде дип әйтәсем килә. Рәхмәт, Илдар, рәхмәт бик зур сиңа. Һәм инде тагын бер кат э, шушы заводка зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Шулай бит, синең белән дә саубуллашабыз, Илдар. Рәхмәт бик зур. Пока. Җырчыларның ни эшләп йөрүләрен ачыкладык. Барысы да өйдә утыра. Дуслар, сез дә сакланыгыз. Сәламәт булыгыз. Мин Фәннур Фатыйхов бүгенгә саубуллашам. Сез Шоу-без тапшыруын карадыгыз. Шоу-без. Без йолдызлар турында барын да беләбез.